Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşavşı halkımız tırmışında hem yaşayışındaki koy bir vakıgalar hem yanalaklar bilen tanıştırığımızı devam ederiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Tatar kitapları tümende. Biz şatlanıp Tümen ülkesi boyunca o kitaplarını жеткіребіз. Millet yazmışı analarда. Хотелка бахетле гаядә, когда есть вот такая сильная, так сказать, стена возле тебя. Tatar ressamları Sovet Federasyası'nda. Dünyanın tiləşə pişmağına da varıb, şu sözü kurgazmanı kürsatırga vula hem tiləşət başı tildə de bu kartina anlaşıla. 84 yaşlık Kreş Batırı. Bizge bir nindi okşa gerekmedir, bir nindi eybir gerekmedir. Biz yumurkaga gına karışadırıyık. İş ağaçı bik yumart getirir cimiş. Erekeyde kızgı yerminke. Elikli vakitlerde biz medeniyet örtüşünde uzdura turganıyıq. Bu pandemiya sebeple açık havada koşalar uzdurga. Bu bizge plus bulup gitti. Milli edebiyat halkımızın yüzün saklauda zor urun alıp tıra. Tatar tilindeki 700 tane kitap Tümen ülkesi buylap bik tiz arada taralı bitti. Abdullah Tukay, Musa Celil eserleri, Ballar için edebiyat avul kitaphaneleri kiştesinde urun aldı. Tolarak aldığı yazmada. Конечно же, мы гордимся тем, что мы являемся лучшей школой с однокультурным компонентом Тюменской области. Татар җәмәгать эшлеклеләренә мәктәпнең яңа бинасы буйлап экскурсия ясыйлар. Директор Алевтина Манкаева кунакларга яңа сыйныфларны һәм җиһазларны күрсәтә. Барысы да заман таләпләренә туры китереп эшләнгән. Шул ук вакытта традицияләр дә сакланган. Мәктәп татар этномәдәни компонентлы. Хәзер биредә татар теле һәм әдәбиятын 450 укучы гына түгел, 870 бала өйрәнә алачак. В сегодняшний момент, конечно же, большая просьба и Конгрессу Татар Тюменской области в том, чтобы немножко помочь школе обеспечить детей учебниками, именно те, которые вошли в перечень, федеральный перечень учебников, и те, которые на сегодняшний момент работают на школах, где родной язык изучается как неродной язык. Укучылар саны белән бер рәттән стандартлар да үсә. Мәктәп фондындагы уку әсбаплары әкренләп искерәде директор. Биредәге китапханәдә дә нәкъ менә татар телендәге китаплар җитми. На сегодняшний день, конечно, мы постарались обеспечить всех ребят татарской литературой и татарским языком, но вы понимаете о том, что жизнь учебника 5 лет, и, соответственно, пополнять учебный фонд постоянно необходимо, и необходимо пополнять учебный фонд именно современными учебниками. Бүтән дөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге вәкиле буларак Ринат Насыров төбәктәге китап җитмәү мәсьәләсен үз өстенә алды. Татарстан һәм Төмән өлкәсе арасындагы килешү вакытында Республика Мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме турында сөйләшүләр барган. Чынлап та менә искиткеч мәктәп бүгенге көнгә искә алсак 20 ел, 30 ел, 40 ел элек безнең кичкенә генә элек булган мәдрәсәдән чыккан укучылар бүгенге көнгә менә шул зур бинага күчтеләр. Чын күңелдән әйтергә кирәк, бик тырыш эшчән кешеләр шиләр. Алар бүгенге татар рухын, татар телен, татар мәдәни эшләрен бер кашында югалтмаска тырышалар. Ялда көннәре алар күрәләр бүгенге көнгә. И без аның аркылы үзебезнең балалар аркылы күрербез. 30 елда да сакланып кала телебез, үзебезнең гургадәтләребез. Алар бик көчле коллектив. Алар аркылы безнең менә бу иске борынгы татар авылында шундый зур мәктәп булды. Матур мәктәп, мировой уровеньда диргә булу мәктәпне. Мондый мәктәпләр Россия күләмендә дә сирәгрәк. Россия төбәкләрен татар телендәге әдәбият белән тәэмин итү гадәттә Бөтен дөнья татар конгрессы җилкәсендә. Нәкъ менә аларның ярдәме белән 5 ел рәттән Төмән өлкәсенә уку әсбаплары һәм матур әдәбият китаплары җибәрелә. Яшь буын оешмасы басмаларны өлкә районнарына тарата. Бөтен дөнья татар конгрессына рәхмәтле булып, яңадан 5нче ел без китерәбез авыл библиотекаларына татар китапларыбызны һәм укучыларга яңадан чыккан китаплар күңелләренә күрерлек һәм балалар өчен дә чыккан яңа китаплар. Аларның арасында инде безнең бөек Габдулла Тукай китаплары һәм Муса Җәлил. Татар авторлары китаплары Ялутыр, Ярков, Төмән, Тубыл, Вагай, Түбән Тауда районнарындагы авылларга таратылачак. Ә бит күп кенә татар салалары китапханәләренә йөрүчеләр күптәннән яңа басмалар битләрен ачмаган. Без шатланып Төмән өлкәсе буенча ул китапларны җиткерәбез һәм документаль аларны оформлять итеп, саны буенча аларга җиткерергә тырышабыз. Безнең укучылар арабызда татарларыбыз бик шатланып һәм кызыксынып укыйлар. Ул инде дөресеннән дә китапханәләрдә эшләүче
безнең библиотекаларларның сүзе. Шулай итеп мин шатланам һәм без шулай итеп эшебезне җиткерә алганыбызга, татарларыбызга кичкенә генә булса да үзебезнең булышлыгыбызны җиткерә алганыбызга. Габдулла Тукай, Муса Җәлил китаплары, балалар әдәбияты һәм татар телен өйрәнү өчен әсбаплар барысы 700 данә. Алар Төмән өлкәсендәге укучылар өчен зур бүләк булачак. Эльвира Хөснетдинова, Сафия Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Гырыф-гадәт ул тамыр, милләт нигезе. Аларны саклау димәк милләтне дә саклау. Кайда гына яшәсәләр дә, кайда гына эшләсәләр дә ватандашларыбыз бу хакта онытмый. Гырыф-гадәтләрне саклау гаиләдә башланганын истә тотып, аларны балаларына тапшыруны үзенә бурыч итеп алган Әминә Нәҗмиева турында киләсе язмабыз. Бәхет иртән эшкә куанып бару, кич белән өйгә шатланып кайту дигән фикер белән тулысынча килешәм ди Әминә Нәҗмиева. Ул 34 ел Магнитогор шәһәренең 2 санлы хатын-кызлар консультациясендә акушер булып эшли. Монтаж күп, но монтаж эше бик саваплы. Бер китмәшә, нитмәшә, рәхәтләнеп эшлибез. Эше турында сөйләгәндә аның йөзе тагын да яктырып китә. Бу горурлык хисе дә, 400 ел элек сайлаган һөнәрен яратуы да. Хезмәтенә булган мәхәббәт анда булачактан ук. Фельдшер туганының эшенә беренче тапкыр килгәч тә туа. 13-14 яшь булган иде. Мен күрдем, халат кигән, шул хәтле матур коридорда бара. Богиня сама, я говорю: "Ой, Раиса, я тоже хочу быть фельдшером". Она говорит: "Пожалуйста, учись, заканчивай медицинское училище". И вот шул хәтле вот тогда вот влюбилась, вручает нашли вот. Үз йортында Әминә Сидык кызы барысында милли һәм дини горефләргә нигезләгән. Кухня, балаларны тәрбияләү, өлкәннәргә хөрмәт, үзара мөнәсәбәтләр. Үзе дә Иренаил дә Магнитогорскида туган. 2 бала, ул һәм кыз тәрбияләп үстергәннәр. Тамырлары белән Татарстанга бәйле икәнен яхшы беләләр Нәҗмиевләр. Әминә ханымның әтисенә 5 яшь була, бабасын гаиләсе белән мәҗбүри рәвештә Магниткага озатканда. Бабай без төрмәдә булган. 5 ел ана биргәннәр, әйбәт эшләгәч 2 елдан җибәрделәр. Килдем, ул монда эшләде, су ташыды кешеләргә. Самая ценная, оказывается, эта профессия была водовозчик, потому что воды не было в то время в поселке вот, спецпереселенцев. И Зарик Бабай ат белән суга барып, зур бочка, да, суларны кешеләргә апкиләдер. Ишәтергән суларны. Әбиебез, мәрхәбә әби, исеме ул намазларны гел ташламады. Ничек кенә авыр булмасын, алар үзләрне туган гореф-гадәтләреннән баш тартмаган. Күп еллар сакланып, хәзер ул Нәҗмиевләр гаиләсенең байлыгына әверелгән. Алар же дуалар кылып, дуа кылалар не только арвахларга, а безнең потомкаларга. Потом вот безгә внукларга, балаларга, внукларга, внучокларга ул 7 буен, кем айта 7 буен килә, а кем белә? Аллаһтар да белә. Ничә буена килә ул. Дини йолалар, гореф-гадәтләр безнең тормышыбызга табигый рәвештә керде ди Әминә ханым. Кызы Әлфия белән ул Уфада Ислам университетының 3нче курсында укый. Белеме буенча мөгаллимә Әлфия 16 яшеннән ук ислам дине белән кызыксына башлый. Мы начали ходить на занятия, и Альбина Апа вот нас позвала на арабский алфавит изучать, и вот как-то потихоньку уже и на основу ислама мы пошли, и вот. А покрылась я именно с первого курса института. И вот с 18 лет хожу в хиджабе, альхамдулиллах. Белемаларга яш юк. 10 яшьтән булга, 80 булса да, айтарга ярамый, ой, мен уже кварт, минем хатырым юк дип, мен укымым. Ярамый шулай айтарга. Аллаһ Тәгалә ул юлны ачса, кешегә хатырын да бирә, исәнлеген дә бирә, гомерне дә бирә. Рамазан айында минем улым өйләнмәгән эшел бу. Шәбап кенә килә. Ани, кая намазлык бирәле. Ой, минем анем дә монда булды. Шул хәтле шатланып иде. Намаз, дугалар Нәҗмиевләрнең гаилә бәхетенең һәм иминлегенең аерылгысыз билгесе булып тора. Гореф-гадәтләрне үтәү яшәргә ярдәм итә ди, буыннан килгән бу традицияны гаиләсендә саклауны үз иңенә салган Әминә ханым. Спокойно, тыныч кына терраса. У нас нет этих никаких споров, да, никаких альхамдулиллах.
Нәжмиевлар тормышында дини гореф-гадәтләрнең ни дәрәҗәдә мөһим булуы турында гаилә башлыгыннан да сорадым. Понимание между супругами, порядок в доме, достаток. Хатын-кыз бәхетле гаиләдә, да, это когда есть вот такая сильная, так сказать, стена возле тебя. Когда ты знаешь, что всегда защитит, всегда поддержит. Нәжмиевлар гаиләсенең рухи байлыгын аларның балалары да үз гаиләләренә күчерәчәк һәм инде үз балаларына тапшырачак. Бурындан килгән традицияларга нигезләнгән гаилә бердәм һәм ныклы була ди бу гаиләнең учагын саклаучы Әминә ханым. Ә ныклы гаилә, ныклы милләт дигән сүз. Гөлдәр Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Hürmetli тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татар рәссамнары Совет Федерациясында. Дөньяның теләсә почмагына да барып, шушы зур күргәзмәне күрсәтергә була һәм теләсә кайсы телдә дә бу картина аңлашыла. 84 яшьлек көрәш батыры. Безгә бернинди акча кирәкмидер, бернинди әйбер кирәкмидер. Без йомыркага гына карашадыр. Эш агачы бик юмарт китерер җимеш. Әрәкәйдә көзге ярминкә. Элекке вакытларда без аны мәдәният йортында уздыра торган идек. Бу пандемия сәбәпле ачык һавада кушалар уздырга. Бу безгә плюс булып китте. Татарстан рәссамнарының Тайсырның 100 еллыгына багышланган әсәрләре Мәскәүдә. Әлеге вакыйгага багышланган күргәзмә Федерация Советында ачылды. Төрле жанрларда иҗат итүче осталарны бер тема берләштергән. Милли тематикага багышланган күргәзмә хакында алдагы видео язмада. Национальный колорит Татарстана и то, что он старик, руки натруженные, видно, что, ну и участник войны. Илдус Вахитов үзенең ветеран Әхмәтов абый дигән картинасы белән таныштыра. Әлеге иҗатчы Тайсырның 100 еллыгы уңаеннан оештырылган күргәзмәдә урын алган. Безнең Татарстаныбызга 100 ел һәм шушы 100 еллык юбилейнан без шундый фикергә килдек. Картинаның размеры 100-га 100 булырга тиеш, 100 рәссам һәм 100 еллыкка. Моны әлбәттә башта рәссамнар бик кабул итеп бирмәгән кебек, чөнки квадрат размерында эшләргә бик авыр. Әмма ләкин рәссамнар кирип шундылар һәм шундый матур картиналар иҗат иттек менә бергә. Баштарак юбилей датасына 100 картина тәкъдим итәргә теләгәннәр. Тик нәтиҗәдә экспозицияга 75 иҗат эше кертелгән. Мәдәрис Минһаҗев сөйләве буенча аларны ясау өчен Россиянең төрле төбәкләреннан Казанга 42 рәссам килә. Күп кенә авторлар республика тарихы турында һәм үз тормышына кагылышлы темаларны сайлаган. Это выставка живописи и графики. Очень много работ, связанных с национальной темой. Очень много работ, связанных с теми городами и местами, где сегодня живут художники. Очень много работ о семьях, о дедушках, о бабушках, портреты родных. Там много работ декоративно-прикладного творчества. И, конечно, в целом выставка очень такая яркая и интересная. Әлеге экспозицияны 1920 елдан алып 2020 елга кадәрге вакыт темасы дияргә дә мөмкин. Кайбер рәссамнар әле ул вакытында хәтерли. Баштарак күргәзмәне Казанда тәкъдим иткән булганнар, аннан соң ул Мәскәүгә килә. Выставка этого года, она особенная, потому что сегодня вся наша великая многонациональная страна вместе с многонациональным народом Татарстана отмечает столетие со дня образования республики. Картиналарның һәр берсеннән аерым бер җылылык бөркелә. 5 ел эчендә Татарстан рәссамнар берлеге инде 120-дән артык күргәзмә оештырган. Бу рәссамнар белән дөньяның теләсә почмагына да барып, шушы зур күргәзмәне күрсәтергә була һәм теләсә кайсы телдә дә бу картина аңлашыла. Чөнки анда төсләр байлыгы, андагы сюжетларның аңлашылуы, анда һәр бер картинадан шундый нур бөркелә һәм әлбәттә шушы картина үзе бер теге аккумулятор кебек кешеләрне тартып тора үзенә һәм шул вакытта кайтара җылы энергия.
Күренеп тора, безнең рәссамнарыбыз профессионал яктан нык өлгергән. Моны инде бүген монда безнең күргәзмә килгән рәссамнар да әйттеләр. Тайсырның 100 еллыгына багышланган күргәзмә Мәскәүдә октябрь ахырына кадәр дәвам итә. Федерация советындагы әлеге экспозиция аннан соң Чабаксар тамашачысына тәкъдим ителәчәк. Дина Газалиева, Инсаф Абдулла, Эльвира Хиснутдинова, Татарлар, Мәскәү. Элек-электән Сабантуй бәйрәмнәрен йөзек кашы саналган көрәш батырлары бизәп торган. Тора-бара милли көрәшкә игътибар дәүләт тарафыннан да арта. 1970 елда Россиядә милли уеннар буенча спорт стасы исеме бирелә башлый. Беренче спорт сталары исемлегендә Башкортстанда туып үскән 4 татар спортчысы. Шуларның берсе чыгышы белән Кушнарен районы Иске Тукмаклы авылы егете Фәнис Каддусов. Ул озак еллар тренер булып эшләп, җиңүче батырларны тәрбияли. Бүген 84 яшьлек милләттәшебез лаеклы ялда булуга карамастан, укучылары белән очраша, спорт белән кызыксынуын дәвам итә. Кайчандыр Кушнарин районының горурлыгы Сабантуй батырлары белән безнең үз хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова да очрашып кайтты. Кушнарен районы Иске Тукмаклы авылында туып үскән көрәшче Фәнис Каддусов туган якларын онытмый. Биредә аны туганнары, дуслары һәм әлбәттә күп санлы хатирәләр каршы ала. Милләттәшебез бар гомерен диярлек спортка багышлый. Армия сафларыннан кайткач көрәш белән мавыга, тырышлык, җаваплылык һәм тәвәккәллек нәтиҗәсе 1970 елда РСФСРда беренчеләрдән булып милли көрәш буенча спорт мастеры исемен ала. Озак еллар яңа буын көрәшчеләрен тәрбияли ул. Безгә бернинди акча кирәкмидер, бернинди әйбер кирәкмидер. Без йомыркага гына көрәшәдер. Вот. Менә постепенно үзгәрә тора башлады. Безнең милли көрәш уже яңа көрәшкә әйләнә башлады. Без правил көрәшәләр, бөтенесен бергә куша башладылар хәзер. Көрәшченең авылында туган йорт нигезе калмаса да, бала чагы белән бәйле кешеләр исән. Шуларның берсе Фәнис Каддусовның беренче укытучысы, 96 яшьлек Әминә Басырова. Сезгә рәхмәт. Баялса, büyüse, beyvet etip, iptaşlar bilen dost bulup yaşıyorlar. Eybet kılaslıyorlar, beybetleri. Күп еллар үзе тренер булып эшләгән милләттәшебезне авылда түземсезлек белән укучылары көтә. Еллар узса да, чәчләр агарса да, көрәш сөлгесен күрү белән батырларның көрәш дәрте кабына. Хәзер тренерлар өйрәтәдер. Моналай итеп, матур итеп тотадыр, шуннан әкертен генә килеп билгә саласың. Тормышта көрәш, спорт ярдәм итә. Ихтияр кеше эшне алгач җиренә җиткезергә, и менә көрәш мин 60-ка көрәштем, 60 яшькә үзем. Үзем җитәкләгән колхоз гел районда беренче урыннарда барадыр. Иске Тукмаклы авылы мөстәкыйль тормыш белән кайный. Биредә яшәүче актив татарларның Ак Калфак исемле үз оешмасы да бар. Мәртәбәле кунакларны алар һәрвакыт җыр-моң белән каршы ала. Күп санлы җиңүләр яулаган спортчыларның уртак темасы әлбәттә көрәш. Яңалыклар бүлешү белән бергә үткәнне искә алу. Фәнис Каддусовның укучысы Рамил Баширов заманында Сабантуйларда көрәшеп 200-гә якын сарык тәкәсе җиңә. Бер көнне 4 тәкә алды ул. Мине машина бар, мин аны йөртәдер, мин тәкәсен тиеп. Кушнаренкада 25 ел подряд мин беренче беркемдә бирмәдем. Беренче тяжелый веста. Ул инде мине көрәшче булар яңына сүтеп җыйды диясе килә. Шул сүтеп җыю аркасында мин 4 ел 2001 елдан 2004 елга тиклем Башкортстан призерлыгы исеменә төшмәдем. 2нче урын алдым, 3-4 урын. Үзенең батыры белән Иске Тукмаклы авылы халкы да горурлана. Фәнис абый безнең өчен горурлык,
Безнең авыл эчендә, безнең район эчендәге ролык инде батырларның берсе бит инде. Вообще тукмакны төбәге батырлар төбәге дип әйтәм инде мин. 84 яшьлек милләттәшебез физик күнекмәләр белән шөгыльләнүне дәвам итә. Бу рухи көчне ныгытыр өчен дә файдалы чара дигән фикердә ул. Кушнарен районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Кышны тыныч һәм сыйлы каршылау өчен җәен тырышып эшләргә кирәк. Иң мөһиме үстергәнне югалтуларсыз җыеп алырга. Икмәк булса, җырда була дигәндәй, хәзер бәйрәм итәргә дә ярый. Әрәкәй авылында гадәттәгечә көзге ярминкә узды. Анда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Урамда алтын көз, авыл халкының мул уңыш җыя торган мәле, хезмәттән дә бәйрәм ясыйлар. Мисал өчен Әрәкәй милли мәдәни комплексында узган бәрәңге бәйрәме 2020 чарасы. Бик күңелле үтте ул. Элекке вакытларда без аны мәдәният йорты уздыра торган идек. Бу пандемия сәбәпле ачык һавада кушалар уздырга. Бу безгә плюс булып китте, чөнки ачык һавада тагын да иркенрәк, матуррак, безнең монда нирәк әйбәтрәк килеп чыкты дип уйлыйм мин. Сардарья җыр һәм фольклор ансамбленың уллар группасын без катнаштырмадык. Алар менә кара килеп карап кына тордылар. Пока кушылмый әле 65тән артык монда яшьләрне катнаштырдык. Бакчачылар үзләренең җәй буе ничек тырышып эшләүләре турында сөйләделәр, нәтиҗәләр ясадылар. 20 чиләктән 200дән артык чиләк бәрәңге җыеп алганнар. Йөзләгән банка компот, кайнатма, салат япканнар. Minike bataydı boxşada bütün нәрсә бу boxşada iştirdik. Olmalarыбыз күп булды. İşte bizdə dağın yaxşı күп булды. Алулар, кабашкалар, булар bütün нәрсә әгәр файдалы. Уралны мәңгелек яшел помидорлар иле дип атасалар да, Әрәкәй авылында яшәүче татарлар бәрәңге, кәбестә, чөгендер белән генә шикләнмәй. Соңгы елларда кырыс климат булуга карамастан алма уңышында мулдан җыялар. Бүген Түбәнсәргә эшкуары Фәрзәт Шакирҗановның питомнигында Урал шартларына туры китерелгән 45 төрле алма агач үсентесе бар. Молдавиядән китерәләр, Үзбәкстаннан китерәләр. Алар үсмәй, конечно. Алар бит әйтмәйләр тегез, без Молдавиядән китердек, Үзбәкстаннан китердек. Алар әйтәләр, Уральск дип. Кеше валла ышанып Ләсмен. Шула алалар да шуны жалослар. Вот үсмәй, бездә алма үсмәй. Как үсмәй? Ранеткадан башлап, мондай эре белән дә барсы да баралар. Летнилар, осеннилар, зимнилар. Пожалуйста. Үстерәбез. Мин личный подсобное хозяйство, уникел заниматься там. Әрәкәйдә узган көзге ярминкәдә төрле номинацияләр буенча конкурсларда оештырылган иде. Иң матур чәчәк бәйләме, яшелчәләрдән иң оригиналь композиция, иң үзенчәлекле ризык. Зур игътибар әлбәттә инде бәрәңгегә. Икенче икмәк темасы барлык җыр, уен, табышмак һәм конкурсларның үзәгендә иде. Һәр катнашучы ярминкәдә рәхәтләнеп күңел ачты. Гөлия Садыйкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең белән элемтәдә торабыз. Бер генә шалтырату һәм хатта игътибарсыз калмый. Изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшәргә язсын. Сау булыгыз.